Эфирден алқылар вақытта студияда Алсын Риева исемсіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Хайкеллер яңара. Районда мемориалларны саклау юнәлешендә эш башкарылды. Батырларның хезмәте, батырларның батырлыклары безнең күңелләрдә сакланырга тиеш. Тәртиптә тотыйк. Бүйік җиңү бәйрәме уңайыннан Ознакайда төрле чаралар узды. Бу инде зур шәхескә токта ачабыз, искә алабыз. Инде сезне барыгызны да шушы матур тантана белән котлыйбыз. Авылга булган мәхәббәтне тану стелласы. Түбән Абдуллалар ватанны саклаучыларны хөрмәтләргә җыелды. Менә нинди матур безгә стел ясап бирде Түбән Абдуллам дигән. Авылны кергән җирләрдә нинди матур ниләр ясап куйды. Түбән Абдуллам дигән вывескалар ниләр. Татнефть компаниясе мемориалларны саклау һәм реконструкцияләү юнәлешендә эшен дәвам итә. Быел бөек җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан Әлмәт районының 6 авыл җирлеге композицияләре һәм мәңгелек утны төзекләндерү проектлары чынга ашырылды. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Әлмәтнең иң әһәмиятле һәйкәлләренең берсе Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарга багышланган Мәңгелек ут мемориаль комплексы. Ул 1975 елның 9 маенда фашизмны җиңүнең 30 еллыгы уңаеннан ачыла. Утны Волгоградтан ук районыбыз егетләре алып кайткан факелдан кабызганнар. Реконструкция кысаларында биредә брусчатка яңартыла, керамогранит плитка алмаштырыла һәм буяу эшләре башкарыла. Әлмәт районының 6 авыл җирлегендә мемориаллар да бәйрәмчә үзгәрә. Иске Михайловка, Кишүчат, Суркино, Чуаш Сәрәне, Бута һәм Ерак Ивановка авылларында төзекләндерү эшләре бара. Кишүчатта мемориаль комплекс авылның үзәгендә урнашкан. Авыл җирлегеннән 477 кеше сугышка киткән. Шуларның 140-ы әйләнеп кайтмаган. 60 кеше Бөек Ватан сугышында фидакар хезмәт өчен медаль белән бүләкләнгән. Батырларның исемнәрен мәңгеләштергән һәйкәл җиңүнең 50 еллыгына нефтчеләр көче белән төзелә. Быел бирдә нигезне тулысынча яңарталар, постаментны реставрациялиләр. Ватаныбызны саклаучыларның исемнәре язылган планшетларда эленә. Бу ындай шар бик мөһим. Яңартып тору үзебезнең киләчәк буынга да күрсәтергә, үзләренең ата-бабаларының исемнәре дә монда куелган. Батырларның хезмәте, батырларның батырлыклары безнең күңелләрдә сакланырга тиеш. Менә аларны мәңгеләштерү безнең бурыч. Тагын бер яңартылган объект Чуаш Сәрәне авыл җирлеге композициясе. Быел нефтчеләр көче белән бирдә яңа брусчатка җәелә. Сугышчы скульптурасы торгызыла. Постамент композит материаллар белән тышлана. Сугыш елларында җирлекнең 4 авылыннан 500-гә якын кеше фронтка китә. Өйгә 3тән 1 генә кайта. Һәлак булучылар истәлегенә ясалган мемориаль комплекс аларның һәрберсе турында искә төшерә. До 1985 года памятник находился в другом месте. 1985 елга кадәр һәйкәл башка җирдә урнашкан иде. Аннары ул шушында күчерелде. Шул вакыттан бирле бирдә бары бер тапкыр гына ремонт эшләре башкарылды. Соңгы елларда күзгә күренеп җимерелә башлагач, без нефтяникларга ярдәм сорап мөрәҗәгать иттек. Мы, как всегда, уж обратились к нашим нефтяникам. Барлык 6 авыл җирлегендә дә эшләрне 9 майга кадәр төгәллиләр. Туган җирне саклаганда сугышта һәлак булган кешеләрнең истәлеге мәңгелек. Хәзер халык инде төзекләндерелгән мемориалларга чәчәкләр салып, һәлак булганнарга тынычлыкта яшәү һәм бәхетле булу мөмкинлеге өчен рәхмәт белдерәчәк. Бөек җиңүнең 80 еллыгын каршылап, Ознакай районында да ветераннар хөрмәтенә һәйкәлләр яңартылды, мемориаллар, стеллалар ачылды. Шуларның кайберләре хакында коллегаларыбыз сюжетында. Кеше китә, җыры кала диләр. Шундый шәхесләрнең берсе Кәримов Ильяс Кәрим улына Мөслим авылында мемориаль такта ачылды. Ильяс Кәримов 1907 елда Мөслим авылында туа. Бөек Ватан сугышында катнашып, күп батырлыклар кыла. Сугыштан соңгы чорларда район үсеше өчен фидакар хезмәт куя. Туган авылы Мөслимдә һәм Баланлы Бүләк авылында колхоз рәисе булып эшли. Икенче дәрәҗә Ватан сугышы Ленин ордены белән бүләкләнә.
күп хәрби медальләргә ия. Тантаналы чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин, Ильяс Кәримовның якыннары, хезмәттәшләре, авыл халкы катнашты. Бүген инде без шушы җиңү көне уңаеннан шундай матур тантанага җыелдык. Үзебезнең хөрмәтле ветераныбыз, сугышта катнашкан ветераныбыз, аннар инде колхозда җитәкче булып, председатель булып күп еллар эшләгән, орден Лениннарына бүләкләнгән, бу инде зур шәхескә такта ачабыз, искә алабыз. Инде сезне барыгызны да шушы матур тантана белән котлыйбыз. Җиңү көне белән, 80 еллык җиңү көне белән. Шундый күркәм чара Актүбә бистәсендә дә узды. Биредә генерал-майор, дивизия командиры, ТССРның атказанган мәдәният хезмәткәре, Бөек Ватан сугышында катнашкан Булатов Фатых Гарип улы хөрмәтенә истәлек тактасы ачылды. Фатых Гарипович всю жизнь был в тесной связи с родной землей, с Азнакаевской землей. Он всегда интересовался жизнью района, жизнью родной деревни Сухояшево. Неоднократно приезжал сюда. В каждый приезд его приглашали в школу Сухояшевскую. Он охотно соглашался, выступал перед учениками, я это все помнил. Фатых Гарипович был очень простым, скромным, интеллигентным, умеющим располагать к себе человеком. Аның исеме илебез тарихына мәңгегә язылган. Үзенең 32 ел гомерен хәрби хезмәткә багышлаган легендар шәхес Фатых Булатов атаклы гаскәр башлыгы гына түгел, акыллы остаз да, радиода чыгыш ясаучы, шигырьләр язучы һәм әлбәттә гомере буена гаять зур тәрбия эше алып барган искиткеч әдип, публицист, музыкант та. Чарада катнашучылар Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар, мемориаль тактага чәчәкләр салдылар. Азнакай районы Мәлбагыш авылында Татнефть компаниясе ярдәме белән 3D принтерда басылган һәйкәл пәйда булды. Бөек Ватан сугышы геройларына куелган һәйкәлне тантаналы рәвештә ачуда 102 яшьлек тыл хезмәтчәне, мәктәпнең элекеге укытучысы Таһира Асанова да катнашты. Татнефть вәкилләре билгеләп үткәнчә, биредә 50 ел элек төзелгән һәйкәлнең концепциясе һәм детальләре саклап калынган. Белгечләр ватанны саклап көрәшкән авыл кешеләренең исемнәре язылган аутентик табличкаларны торгызганнар, сугыш ордены сурәтен реконструкцияләгәннәр. Монументны мәңгелек хәтер символы, мәңгелек ут белән тулыландырганнар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы Түбән Абдул авылында исә бөек җиңүнең 80 еллыгын каршы алган мәлләрдә стелла ачтылар. Авылдашларның яңа объектын Олса Әхмәтҗанова күреп кайтты. Бүген Түбән Абдул халкы бөек җиңүнең 80 еллыгын үткәрергә дип митингка җыелган. Шул уңайдан депутат ярдәме белән шушындый "Мин яратам сине Түбән Абдул" дигән стелла ачу тантанасына да җыела. Мин яратам сине Түбән Абдул дип язылган матур стелла авылның нәкъ үзәгендә урнашкан. Түбән Абдул авыл җирлеге башлыгы Раул Юнысов авыл халкы алдында мондый арт-объектны урнаштырган өчен якташларына рәхмәт белдерде. Аның фикеренчә, бу урын авыл халкы һәм кунаклар арасында яраткан урыннарның берсе. Түбән Абдулның визит карточкасы булачагын әйтте. Якупов Дамир Наил ул безнең күптәнге депутатыбыз, ул авыл өчен бик тырыш, бик нитә. Ул менә нинди матур безгә стел ясап бирде Түбән Абдулым дигән. Авылны кергән җирләрдә нинди матур ниләр ясап куйды. Түбән Абдулым дигән уйбыскалар ниләр. Аннары авылдашлар һәм кунаклар Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган митингта катнаштылар. Фронтта һәлак булган якташларын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Фронт шигырьләре һәм җырлары яшь буын тарафыннан яңгырады. Концерт программасында мәктәпкәчә учреждениелар коллективлары һәм авылның актив кешеләре катнашты. Авыл халкы үзләре таныганча, мондый бәйрәмнәрне үткәрү халыкны берләштерә, аның хезмәт сөючәнлеген, кунакчыллыгын һәм зирәклеген чагылдыра. Ул күп гасырлык тарихка кагылырга гына түгел, ә рухи һәм әхлакый яктан тәрбияли, иҗади башлангычны үстерә һәм ватанга мәхәббәтне ныгыта. Киләчәктә bunday сугышлар булмасын иде. Балаларыбыз тынычлыкта, иркенлектә яшәсен, тормышларыбыз тыныч, имин булсын иде.
Бүтән мондай кайгы хәсрәтләр бер безгә дә килмәсен иде. Митинг ахырында укучылар стройда йөри белүләрен күрсәтте һәм инде соңыннан халыкны солдат боткасы белән сыйладылар. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сайфин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Барлык буыннарны берләштерүче бәйрәм булган җиңү көнен Елхавой авылында сугышта катнашучыларның дәвамчылары, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары бәйрәм итте. Иртәнге авыл, Елхавой авыл халкы бөек җиңүнең 80 еллыгын бәйрәм итәргә җыела. Чарада яшь буыннан башлап авылның өлкән яшьтәге әби-бабайларына кадәр катнаша. Аларның һәрберсе өчен җиңү көне әһәмиятле дата. Хезмәт һәм тыл ветераннарыбыз, сезне барыгызны да ылы тантана бөек җиңүнең 80 еллык бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Бөек ватан сугышы һәр йортка керә. Балаларны атасыз, хатыннарны ирсез, аналарны улсыз итә. Тантанага җыелган Елхавой авылы халкының да аямый ул сугыш. 80 ел вакыт үтсә дә, кан куйгыч сугышның һәр каһарманы хәтердә, ди авыл халкы. Бүген безнең авылыбызда кунакларыбыз, авылдашларыбыз, чит шәһәрләрдә яшәүче кунакларыбыз шулай бабайларыбызны хөрмәт итеп кайттылар. Аллаһның рәхмәте булсын аларга. Безнең төп бурычыбыз бабайларны искә алу, аларга дуга кылу, аларга венуклар кую безнең төп бурычыбыз. Чара мәдәният йортында 40-нчы еллардагы солдат хатыннарының һәм аналарының көн күреше күрсәтү белән башланды. Берсе юныры, икенчесе шуңардан сугышка җибәрергә дип носки бәйли, чигү чигә. Әлеге күмәк эшләрне авыл халкы һәр чак җырлый-җырлый башкара торган булган. Митингка исә укучылар, укытучылар, балалар бакчалары коллективлары чыгышлары бәйрәм рухы өстәде. Бүгенге битинде балакайларым бик дулкынлангыч, дулкынландырыш кен, елап кына торабыз. Яшь буыннар инде бүтән мондый сугыш афәтләрен күрмәсеннәр, дөньяларыбыз тыныч булсын, истәләребез ашлы булсын, кинәребез ашлы булсын дип телибез бит инде. Бу җиңү көнен бәйрәм итү буыннар арасындагы мөнәсәбәтләрне яхшыртуга, буыннар арасындагы чылбырны ныгытуга зур ярдәм итә дип уйлыйм мин. Чөнки безнең буында хәзерге буында без бит сугышны күрмәгән, өлкән буын, сугыш чоры балалары, алар ул чорны үткәннәр. Еллар дистә еллар үтәр, халык тормышында күп кенә якты һәм мөһим вакыйгалар булыр. Әмма легендар батырлык, бөек ватан сугышында җиңү безнең хәтердә мәңгегә сакланыр. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сайфин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөек ватан сугышының тере шаһитләре Әлмәт районында нибары 4 генә калды. Алар ачык азаплардан соң җиңү хисен кичергән кешеләр. Анатолий Соколов, Николай Федотов, Миңниса Сабирова һәм Людмила Березованың тарихлары, аларның фронттагы батырлыклары һәм халкыбызның горур күтәргән кыенлыклары турында Ләйсән Галиева таныштырыр. Анатолий Соколовка сугыш башланганда нибары 14 яшь була. Аның хәтеренә кытышкыч вакыт киләчәген аңлый алмаган өлкәннәрнең кайгылы көннәре кереп калган. Сугыш башлангач, укуын калдырып Анатолий Леспромхозга эшкә урнаша, шунда егет булып та чыныга. Ерак көнчыгышта корабль радисты булып дәвам иткән хезмәте ватан өчен японнарга каршы сугышка алып керә. Шулай итеп хәрби хезмәттә 7 елдан артык гомерен багышлый. Өлкән лейтенант исеме аңа югары казанышлары һәм сугышчан батырлыклары өчен бирелә. Все было. Но мы выдержали и победили. И там победили, и на Запад победили. А сейчас тоже победим.
Николай Федотов кырыс тормыш мәктәбе үткән кеше. Пехота училищесын тәмамлагач фронтка алына. 95-нче гвардия дивизиясенең миномет ротасында хезмәт итә. Орел, Курск дугасы, Будапештны азат итү. Бу исемнәр ватан өчен сугышларда алган ике яра кебек аның язмышына мәңгегә уелып калган. Ләкин сугыш беткәч тә сынаулар дәвам итә. 2 ел Николай Афанасьевич гомерен куркыныч астына куеп, азат ителгән территорияләрне минадан чистарта. Аннан ярты гасырдан артык гомерен бораулау эшенә багышлый. Собрались там нас 12 человек, все фронтовики, татары из Башкирии, с Оренбургской области. Ну, на работу там поступать. Требуемо заборнефть. Карабаш бистәсендә туып үскән Миңниса Сабирова 43-нче елны фронтка чакырыла. Анда ул Көнбатыш фронттагы 8-нче строй бригадада рядовой булып хезмәт итә. Берлинга кадәр нибары 150 километр барып җитми. 1945 елның ахырында өенә кайта һәм гомерен хисапчы эшенә багышлый. Халык хуҗалыгын тыргызуга зур өлеш кертә. Спасибо вам всем за такой подарок. Такой это вообще. Людмила Березова 1941 елның 22 августыннан Ирак көнчыгыш шиген Япон агрессорларыннан саклау өчен мобилизацияләнә. 4 елдан артык аңа батырлык һәм тугрылык күрсәтеп, алгы сызыкта булырга туры килә. Сугыштан соң Людмила Даниловна геология разведка идарәсендә эшләвен дәвам итә. 1958 елда ире белән Әлмәткә күчеп килә. Муж военный был. Я не работала. Вот, это уж когда демобилизовался, сюда приехали, вот я работаю в Волховке, начала работать. Бүгендә ветераннар безнең арада булганда, без аларның өлешләрен һәм алар үткән тарихи юлның бөтен авырлыгын истә тотырга тиеш. Алар тарих йөртүчеләр генә түгел, җиңүгә салынган юлның никадәр авыр, ләкин мөһим булуы турындагы тере хәтер. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мен Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.